Актанышта балалар һәм яшүсмерләр арасында татарча көрәш ярышлары узды. Төрле авыллардан җыелган 93 укучы 12 үлчәү авырлыгында үз көчләрен сынады. Зурлар 3 категориядә бил алышты. Танылган көрәшчеләрнең бер мәйданда җыелуы бәйгене тагын да абруйлы итте. Татарстан, Россия күләм бәйгеләрендә җиңү яулаган Раббани Нургалиев, Искәндәр Муртазин, Фарис Хуҗин кебек көрәшчеләр дә чакырылган иде. Татар көрәше тарихында үз исемнәрен булдырган Актаныш егетләре әле генә келәм серләренә төшенә башлаган малайларга осталык дәресләре күрсәттеләр. Актанышта яшь буынны көрәш спортына тартуда остаз тренерларның өлеше бәхәссез. Илфир Әнвәров, Раил Сираев, Илнар Насрыев, Әнәс Садри кебек көрәшкә шиксез бирелгән остазларның шәкертләре бер-бер артлы бүләкләргә лаек булды. Иң оста көрәшчеләр Актанышның беренче мәктәбендә һәм Татар Ямалысы мәктәбендә тәрбияләнә икән. Әлеге мәктәпләр командалары ярышта җиңеп чыкты. 50 килограммда көрәшәм. Бүген без 5 тапкыр көрәште. Шуның 3-сен җиңдем, 2-сен җиңелдем. Мин финалга чыгып 3-нче урында калдым. Миңа үземә бик ошый, мин көрәшне яратам, ташларга җыймайм. 3-4 ел тирәсендә мин йөрим инде уже. Сираев Раил абый безне дәресләрдән соң шөгыльләндерә. Атнага 5 тапкыр тренировка була. Көрәш минем бер төр спорты, мин аңа кызыгып йөрим. Уңышлар әйбәт. Финалга чыгып 3-нче урында калдым.